Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар, Müslüm телевидениесі үзенең тапшыруларын дәвам итә. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шаймиева. Бүгенге чыгарылышта. Müslüm донлыларны донлады. Аларның исеме мактау тактасында. Актив яшьләр акыйлгасында сәяхәттә, файдалы да, рәхәттә. Сәламәтлек сагында вакцина. Син саулыгыңны кайгырттыңмы? Хәзер булган вакыйгалар турында тулырак. Бүген 4-нче чакырылыш Müslüm муниципаль район советының 35-нче сессиясе үтте. Сессияда каралган төп мәсьәлә Müslüm районының мактаулы гражданины исемен бирү турында иде. Müslüm районының мактаулы гражданины исеме Набиев Мисхат Мирхатиповна берилде. 45 ел Müslüm районында төрле өлкәләрдә хезмәт куйган Мисхат Набиев Татарстан Республикасының от казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән исемгә лаек. Бүген көндә райондашыбыз Россельхозцентр филиалының Müslüm бүлеген җитәкли. Республика көне елдагыча чараларга бай булды. Бәйрәм иртәсе ярминкә белән башланып китте. Биредә халыкка кулай бәядән продукция, башкасы да тәкъдим ителде. Бу көнне райондашларыбыз матур традиция буларак хезмәткә Дон скверының яңа җиңүчеләре белән дә танышты. Ярминкәдә халыкка тәкъдим ителгән авыл хуҗалыгы продукциясе гадәттәгечә мулдан иде. Ярминкәгә көне дә кояшлы җылы булды. Җәйнең соңгы көннәрендә җыеп алынган уңыштан ясалган кайнатмалар, салатлар, бал, кош-корт продукциясе белән күрше Башкортстан Республикасыннан җиләк-җимеш куаклары, Самар өлкәсеннән килгән сәүдәгәрләр алма, грушлар тәкъдим итте. Районның яшелләндерү һәм төзекләндерү унитар предприятиесенең Теплица участогы чәчкә, гөлләр алып чыккан иде. Татарстанда яшәүче халыкларның түгел, күрше тирә республикаларның бөтен Рәсәй күләмендә яшәгән татарларыбызның уртак бәйрәме дип атыйсым килә минем. Бүген сөенеп йөрим. Кайсы гына өлкәне алма, һәрберсе буенча күренекле уңышларыбыз бар. Һәм шушы уңышларда Müslümебезнең өлеше бик зур. Һәм без барыбыз да ярминканы күрергә чыктык. Мин бу юлы сату белән чыкмадым. Ярминканы күреп кайтыйм әле дидем. Һәм дусларны, таныш-белешләрне күрим дидем. Монда бит шулай күрешү урына. Сезне барыгызны республика көне белән тәбрик итәм. Бик матур итеп ярминкәләр оештырганнар. Рәхмәт оештыручыларга, бик күңелле. Рәхмәт, бик зур бәйрәм белән сезне. Мин Татарстанны шын рәсең әйткәндә бик горурланам, чөнки без инде чит төбәкләрдә дә эшлибез. Татарстан ул чынлап та алдынгылардан булып тора, аның табигате, аның яшәеше бүтән шәһәрләрдән аерылып тора, бүтән республикадан аерылып тора. Гомумән әйтәсем килә, Татарстан ул яшьләр каласы, Казан ул яшьләр каласы дип әйтәсем килә, чөнки инде Татарстан бүгенге көндә үсә, матурая, яшәрә, һәр вакытта да алга бара дип әйтәсем килә. Müslümдәге ярминкәләр һәр вакытта да халыкны бер йодрыкка туплый. Халык ихтыяҗын тулысынча канәгатьләндерерлек азык-төлек тә, кием-салым, көнкүреш товарлары да күп иде. Үзебезнең Müslüm сатучылары белән бергә Йорчаллы, Түбән Кама шәһәрләреннән, Сорман, Җәлилдән дә килүчеләр байтак булды. Поздравляю всех с праздником, особенно Müslümский район, такой прекрасный, красивый, с которой очень дорожит своей нацией, своим традициям. Вот чтобы вот это только укреплялось и барсында залог саулык изгибахет. Ярминкәгә килүчеләрне Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йорты үзешчәннәре сәламләде. Müslümнең үзәк урамы ярминкә беткәнче җыр-моңга күмелеп утырды. Ел саен республика көнендә хезмәткә Дон скверындагы фоторәсемнәр яңартыла. Бу чара традициягә әйләнде һәм район халкы бу көнне дулкынланып көтә. Республикабыз белән горурланып, монда яшәүебезнең кадерен белик. Һәм инде бүгенге көндә безнең инде традицион рәвештә районыбызның алдынгыларын хезмәткә дан тактасын яңартабыз. Менә каршыгызда басып торалар безнең шыпшын геройларыбыз. Без хөрмәт итә торган безнең кешеләребез. Әлеге чарада Татарстан Республикасы үз йөреше машиналарының һәм башка төр техниканың техник торышына күзәтчелек идарәсе башлыгы Альберт Бурханов та катнашты һәм республика җитәкчелегенең котлау сүзләрен җиткерде. Мактау тактасында урын алган райондашларыбыз төзелеш, мәдәният, спорт, мәгариф, сәламәтлек саклау өлкәсендә казанышларга ирешкән. Аларның һәр кайсы үз эшенең осталары.
Моктау тоқтасында бүкінні район үзәгінің Милешке балалар бақшасы мүдирі Лейсан Харисова, Яшлік спорт комплексы тренері Илдар Мадияров, Мүсім Узақ Хостаханасы фармацевті Илмира Гайфиева, түзікләндіру һәм яшірләндіру унитар предприятиясы білгіші Радик Филиппов, Мүсім муниципаль районы башқарма комитеті жетекшісінің социаль-мәдәни үсіш бойынша урынбасары Марина Бадретдинова, Сүммәздәрт ветераннар коллективы жетекшісі Фәнис Абдуллин, шәхси эшмәкәр Эльза Ибрахимова, Номус агрофирмасы игенчесе Мөнәвир Кәримов, хәрби исәпкә олы бүле хезмәткәре Раушания Акмалова, Мөслим лицей укучысы Мәдинә Мирзаханованың фотосурәтләре урын алды. Туганыбыз Раушания сеңнекәшем шушы скверга куелу көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Бөтен райондашларның бу матур бәйрәм белән котлыйм. Исәнлек, саулык булсын. 2нче елга куелган кешеләр дә сәламәт булып, рәхәт итеп шушы Мөслим урамнарында күренеп торсыннар. Бүгінгі матур бәйрәмдә республика көнендә хезмәткә дан тактасына мине урнаштырулары белән миңа ышаныч белдерүләре өчен зур рәхмәтемне белдерәм. Барлык кешеләргә дә сәламәтлек, бәхет, шатлыклар телим. Күкләребез аяз булсын. Монда минем фотосурәтем эленеп тору минем өчен зур горурлык. Безнең районда бик күп сәләтле, мәртәбәле кешеләр. Мин алар белән бик горурланам. Бу минем еллар буе җыелган уңышларымның бер нәтиҗәсе дип әйтсәм була. Әтиәниемә, туганнарыма, әлбәттә укытучыларыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мөслимебездә мактаулы кешеләр күп, шуларның иң-иңнәре Моктау токтасында бүген үз урыннарын алды. Республика бәйрәме көнендә бу райондашларыбызга иң зур бүләк булгандыр. Тантаналы чараларның чираттагысы Карина кафесында дәвам итте. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребез һәм аларның гаиләләре белән очрашу, бу чарада улы махсус хәрби операциядә һәлак булган Иске Карамалы авылы егете Илнар Шаймардановның әтисе Сабирҗан абыйга улының батырлык орденын тапшырдылар. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі көн матур шоралар біле истә калыр. Митрей олында да зур шора үтті. Әфганчы Нияз Хайбрахманов яшәгән йортқа әлмә токта қойылды. Шорада локаль сугыш ветераннарының район җәмәгать оешмасы рәисе Данил Госманов, Тукай, Сорман, Минзәле, Октаныш, Ознакай, Баулы, Ютазы районнарынан да әфганчылар килгән иде. Бу хакта алдагы чыгарылышларыбызда карый алырсыз. Мөслимләр махсус хәрби операциядагы райондашларыбызга чираттагы ярдәмне узатты. Бер газель һәм 2 җиңел машина махсус хәрби операциядагы егетләргә төрле кирәк-ярак, продукция, иң мөһим һәм кирәкле әйберләр алып китте. Гуманитар ярдәм җыю пунктына әйләнгән Мәлләтамак мәдәният йортында эшнең туктап торганы юк. Җирлекнең волонтерлар оешмасы җитәкчесе Людмила Игошева белән Рушат Рөстәмов егетләрнең хәлләрен белешеп, аларга ярдәм оештыра. Ирле-хатынлы волонтерлар хәрби операциядагы барлык райондашлар белән дә тыгыз элемтәдә тора. Яшелчәләрне киптереп, токмачлар кисеп, 3 төрле аш әзерли алдык. Моңынчы күрше районнар ярдәм итә. Бу юлы үзебез әзерләдек. 100 штук күләмендә сухой душ әзерләдек һәм ул эш безнең дәвам итәчәк. Ашларында дәвам итәчәкбез. Аннан соң гадәт буенча инде Мөслим күчтәнеше коробкасы әзерләдек. Анда тузлы әйбердән башлап вареньега күчтәнеше дә бар. Волонтерлар үз эшләрен югары дәрәҗәдә башкара. Сорман, Минзәле, Ознакай, Октаныш волонтерлары да изге эшкә кушылган. Районыбызның барлык авыл җирлекләреннән дә активистлар килеп ярдәм күрсәтәләр. Бу юлы адреслы ярдәм исемле посылкалар күп. Аларны егетләрнең үзләренә тапшырырга насыйп булсын. Егетләр соравы буенча мотоциклда алып барабыз диде Рүзәл Минхаҗев. Күбрәк менә 2 мотай алып барабыз. Ошамлыклар, медикаментлар, киемнәр, кадаклар, менә егетләрнең нәрсәсе барсында җыябыз. Менә егетләребезгә моментында тиз генә җылтып ашарлык ашлар һәм сухой душ тоже бик җиңел әйбер, сусыз гына юына торган 1 минут эчендә. Махсус шушлай ясала, ул сусыз гына инде башта чәчкә сибәләр дә 1 минут тоталар һәм шуны кыеп пешерәләр. Северодонецк шәһәрендә яшәүчеләр дә гуманитар ярдәм көтә. Гади халык өчен балалар киемнәре, мәктәп кирәк-яраклар узатылды. Волонтерлар Курс шәһәрендә хәрби хезмәт үтүче егетләр янына да кирип чыгарга исәпли. Без Северодонецк шәһәренә бая ярдәм итеп торайык. Бу барда безнең Курс өлкәсенә кирип чыгасыбыз килә. Безнең анда стройщик егетләребез дә бар, Мөслимнән. Шуларны да күрәс килә һәм төп максат инде грузны таратып бетергәннән соң таба алмый калган егетләребезне эзләргә керешәчәкбез. 7 ай кайтмаган 2 райондашыбыз бар безнең. Без инде бүген Мәлләтамак авылыннан гуманитар ярдәм төяшергә килеп килдек инде үзебезнең әз генә булса да инде ярдәмебезне сузырга дип килдек. Шундый менә барлык халыкта шундый бердәм итеп килгәннәр инде егетләребезгә ярдәм итәргә. Безнең кулдан килгән шул инде
Biz инде аларга исән-сау өйләренә кайтырга дип теләп торабыз инде. Халык бер йодрыкка тупланды. Ватанпәрвәрлек кечкенә генә ярдәмнән башлана дип юкка әйтмиләр. Егетләребезгә туган якларына исән-сау әйләнеп кайтырга язсын. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Нырлат районы Курск өлкәсеннән эвакуацияләнгәннәрне кабул итте. Моңа кадәр социаль тәэминат йортында яшәгән өлкән яшьтәге кешеләрне Нырлат районының өлкәннәр һәм инвалидлар өчен интернат йортына урнаштырдылар. Шул ук көнне әлеге өлкәннәр белән район башлыгы Дамир Ишкеев затуында Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова очрашты. Нурлатка эвакуацияланып килүчеләрне бик җылы кабул иттеләр. Эвакуацияләнүчеләр арасында өлкәннәр һәм аз хәрәкәт итүче гражданнар да бар. Әлегә аларның барысында интернатның карантин блогына урнаштырдылар. Алар ахрынлап яңа яшәү урынына ияләшәләр. Соңгы атналарда беренче тапкыр аларны сирена авазларыннан һәм ату тавышларыннан башка тыныч тын көтә. Бывали такие взрывы, что стекла просто дрожали. Вот, ну и, естественно, объявилось все время ракетная опасность. Ракетная опасность, прерывались фильмы, принимались передачи по телевидению. Я говорю жителям, просим, если в транспорте находитесь, значит, выйти без паники в укрытие в какое-то, если находитесь. Вот. Если, значит, вы находитесь дома, то постарайтесь быть подальше от окон. Очень радушно приняли. Очень внимательные. Накормили, мы такие уставшие. Дорога, конечно, тяжелая была, дорога тяжелая была. Жители здесь очень такие добродушные, добролюбивые, такие по отношению к нам вообще. Вот, ну, как-то немножко попали сразу, так хорошо. Даже вот я не знала, что так может быть. Мы рады вас приветствовать в городе Нурлате. Шул ук көнне интернатка урнашучылар белән Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова очрашты. Шәй өстәле янында узган әңгәмә барышында ул аларның хәлләрен белеште. Өлкән яшьтәге кешеләр үзләренә күрсәтелгән игътибарга сөенеп, барысы өчен дә тирән рәхмәтләрен җиткерделәр. Они преодолели такой серьезный путь. Слава Богу, все его выдержали, эту дорогу. Сейчас уже они, соответственно, были проведены все банные процедуры, были одеты и сегодня помещены в карантинное отделение с тем, чтобы пройти по регламенту все процедуры медицинского освидетельствования, медицинского обеспечения, а затем уже они вольются полностью в коллектив среди пациентов этого учреждения. А сегодня их очень хорошо и тепло встретили. Глава администрации Дамир Азатович поддержал. Были вручены продовольственные пакеты от имени администрации. Эвакуацияләнүчеләр үз кичерешләре белән дә уртаклаштылар һәм үз шәһәрләрен ничек ташлап китүләре хакында сөйләделәр. Татарстан турында ишеттек, әмма монда бер тапкырда булган юк иде диләр алар. Мы вообще были в шоке. Как нас встретили там? А вас там кто встречал сама? Нас встречал там замминистра Татарстана. Потом МЧС. А сколько было волонтеров? И даже врачи были. Столько было, мы этого не ожидали вообще, такого приема. Вот. И нас, значит, рассадили по автобусам. Одна партия поехала в Лениногорск, а мы поехали в Нурлак. Нас повезли. Да. Очень шикарный автобус был. Все комфортно. Мы всем очень благодарны. Как нас здесь встретили, ну, это вообще, да. Это низкий поклон всем. Мы всем обеспечиваем, значит, места, комнаты мы им подготовили для дальнейшего проживания. Поэтому все будет хорошо. Это же наши люди. Конечно, мы обязательно, они даже уже разговаривали, несколько раз с ними, я заходил сегодня, спрашивал, как у них ситуация, как настроение. Они сказали даже, что уже на какой-то несколько, не первый раз, когда я зашел, они сказали им, мы, наверное, даже у вас останемся навсегда. Эльмира Зарипова өлкәннәрнең яшәү шартлары белән дә танышты. Ул шулай ук төзекләндерелгән мунча комплексында карады. Интернат йортның яңа яшәүчеләре медицина тикшерү уза башлаганнар. Эвакуацияләнүчеләрнең кайберләре монда калырга теләк белдерәләр һәм Нурлат алар өчен икенче йорт булачак. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Елга баш һәм Олы Чакмак җирлекләрендә халык җыеннары узды. Аларда җирлек башлыклары 2024 елда башкарылган эшләргә хисап тотты. Җыеннарда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Симәк авылы җыены Елга баш авылы мәдәният йортында оештырылды. Җирлектә булган юл, су, ут кебек проблемалар әкренләп үзара салым хисабына хәл ителеп бара. Агымдагы елда башкарылган һәм киләчәккә планлаштырылган эшләргә авыл җирлеге башлыгы тукталды. Җирлегебезнең яшәү өчен, яхшырту өчен төп шәһәргә халыктан җыелган үзара салым.
hem devletten kayıtkan akşamına. Biz tuşu akşalar hesabına özümüzden jirlerimizde motorlu gerek ölüşlerini işlev için tutabız. Jirliknin turuşunu oya kayakşırtuğa bu akşalar indi bizge büyük yardım etti. Симәк авылы җирлегендә яшьләр аз булуы сизелә. 5 авылны берләштергән бу җирлектә мәктәп юк. Җирлектә мәктәп яшендә булган нибары 12 бала исәпләнә. Шуларның 10-сы район үзәгенә, 2-се Мишеге мәктәбенә укырга йөри. Симәк авылы мәдәният йорты җирлектәге бердән-бер төзекләндерелмәгән объект булган. Биредә башкарылучы капиталь ремонт шушы көннәрдә төгәлләнер дип көтелә. Бүген анда буяу эшләре бара, линолеум чәю төгәлләнеп килә. Район башлыгы Альберт Хуҗин җирле халыкның район тормышында актив катнашуларын искәртте. Җыеннар барышы белән танышырга килгән Альберт Бурханов республикадагы вазгыятькә тукталды. Гомумән авыл халкы җыенда актив катнашты. Алар үзләрен борчыган сорауларга җавап та ала алды. Су буенча безнең инде сорау күп булды, без инде шанырбыз. Безнең мин аңлавымча ике төрле җавап булды бу әйбергә. Беренчедән аның кырыенда яңа скважина салынды. Сез сораган су объектларны фермадагы суның дип. Хәзер инде шуннан монда су ташый. Шанам инде кыш көне без сезнең белән очрашканда Аллаһка шөкер тәмле су эчәрбез дип әйтерлек. Бер авылдан торган Олы Чакмак авыл җирлегендә барлык мәсьәләләр вакытында хәл ителә. Бу уку елында 31 егет кызга 9 укытучы белем бирәчәк. Балалар бакчасына йөрүче 3 балага тәрбияче, аның ярдәмчесе, бер пешекче хезмәт куя. Җирле халыкның дустату булуында билгеләргә кирәк. Авылдагы барлык эшләр киңәшләшеп башкарыла. Яшьләр инде бик авылда калабыз дип тормыйлар. Өлкән буын күбрәк хәзер. Укучылар саны да кимеп бара кернәп. Әле шулай да безнең авыл өчен барыслык мөмкинлекләр дә бар. Тормышыбыз әйбәт, юлларыбыз әйбәт, утлар янып тора. Актив кына катнаша авыл халкы. Алар өчен рәхмәт. Мәчетебез эшләп тора. Авыл җирлеге башлыгы Илнур Габидуллин башкарылган эшләр хакында сөйләде. Бурычларга тукталды. Чыгышында ул халыкның бердәм булуында искәртте. Чынлап та Олы Чакмаклылар сөенечтә генә түгел, авыр вакытта да кулга-кул тотынышып яши. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Югары Табын авылында 2 елга исәпләнгән су көртүшләренең 2нче этабы башланды. Татарстан Республикасы инженерлык шелтәрләре дәүләт учреждениесе аша эшләп килүче республика программасы аксаларында башкарылучы әлеге эш Югары Табын авылын тулысынча су белән тәэмин итәчәк. Узган ел үзәк башня урнаштырылып, 2 скважина урнаштырылган иде. Быел бу территория тиешле таләпләргә туры китереп койма белән уратып алынды. Бирегә шулай ук өстәмә тагын бер башня куелачак. Аллаһка шөкер, инде күп еллык тырышлыгыбызның нәтиҗәләре күренә башлады. Әкренләп узган ел эчендә бер этапны уздык. Кергән өлешенә авыл су җибәрә алдык. Бүгенге Югары Табын авылының күп мәдәбиятын 3тән 1 өлешендә инде бүгенге өйләрендә су ага. Халык әлбәттә бик риза, чөнки 2000 елда бер авылда су юк иде. Бүгенге көндә Югары Табын урамнарында су линиясын сузу эшләре дәвам итә. Траншея казылып торбалар салына. Шулай ук ихаталарга су кертү өчен кыюлар ясала. Безнең организация строитель дип атала инде. Бригадабыз 5 кеше эшлибез. 2 тракторист, 3 монтажник, 2 ай тирәсендә эшләп бетергә дип планлаштырабыз инде тизрәк. Су булай казыйбыз. Пока эшләр әйбәт бара. Нинди эшләр башкарасыз бүгенге көндә? Нинди эшләр эшләнелә? Хәзерге вакытта казу эшләре барабыз. Менә бу астагы урамда Тукай урамында казыйбыз. Бер трактористыбыз казый. Пока ул казганнарда турба ябыштырабыз, инде әзерләп барабыз. Югары Табын авылын сулы итү эшләре быел көз айларында тамамланачак. Югары Табынлылар күпме гомерләр сусыз яшәгәннән соң, ниһаять авыл тулысынча су белән тәэмин ителәчәк. Дәүләт программалары һәр даим шулай авыл халкы тормышын яхшыртырга ярдәм итә. Фәридә Гантинова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Поликлиникага 1290 дозада гриппка каршы беренче партия вакцина кайтты. Табиблар әйтүенчә, вакцинация грипптан саклануның иң ышанычлы усулы. Медицина хезмәткәрләре гриппка каршы вакцинаны беренче ярдәм булып ясата. 1290 дәнә вакцинаның 260-ы медицина персоналына, 25-е йөкле хатыннарга 1005 дозасы өлкән яшьтәгеләр өчен каралган. Гриппка каршы прививканы хәзер ясатырга киңәш итә табиблар. У нас ежегодно стартовала вакцинальная кампания по профилактике гриппа. Вот на сегодняшний день у нас поступило более 1000 доз. В числе первых, конечно же, принимают участие в этой, так скажем, кампании это наши медицинские работники.
Вакцинациядан соң 2-3 атна дәвамында антитәнчекләрнең грипп вирусларына каршы туру дәрәҗәсе формулаша. Прививка ясалган көнне мунча керергә, алкоголь кулланырга ярамый. Вакцина ясаткачтан мунча керергә ярамый, спиртлы эчемлекләр кулланырга ярамый. Әрдә температура була икән инде, процетамол эчәргә кирәк. Россиянең күп регионнарында үсү, грипп, конкретно ковид ширләренең үсүе күренеп тора инде. Татарстанда андай юк, но сез беләсез, Россиянең бүтән регионнарында булса, бу әйбер барыбер безгә дә килеп җитәчәк. Шуңа без моны руслар әйтмәсә, все оружие каршы алырга тиеш. Үз сәламәтлегенә битараф булмаган кеше гриппка каршы вакцина ясата. Мин дә әлеге процедурада катнашырга булдым. Ультрикс квадри вакцинасы 6 айлык балалардан башлап 5-нче сыйныф укучыларына кадәр ясала. Әлеге вакцина 2-нче һәм 3-нче триместрлардагы йөкле хатыннарга да ясатырга ярый. Алдагы атнада поликлиникага 1000 доза Savigripp вакцинасы да кайтты. Әлеге вакцина өлкәннәр өчен каралган. Район поликлиникасына барлыгы 11 меңнән артык дозада вакцина кайтырга тиеш. Прививка ясатырга теләүчеләр үз участок терапевтларына мөрәҗәгать итә ала. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә ял итү сәламәт яшәү рәвеше алып бару өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Якшәмбе көнне оештырылган чара да шуның ачык мисалы булып тора. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. 24 август көнне Мөслимнең актив яшьләре Байдаркада йөзде. Әлеге җайланмалар районга Татарстан Республикасы яшьләр эшләре буенча министр Ринат Садыков ярдәме белән кайтарылды. Мин инде бу сплавта икенче тапкыр төшәм. Мага хәтлек инде без олы плотларда төшкәнек. Хәзер инде безнең Мөслим районында туризм дигән әйбер алга бара башлады. Шуңа возможностьлар бирелә башлады. Менә шундый безгә возможность шундай белән сатып алды. Без шуңа җәйне инде җәй вакытында инде шушындый сплавларда катнашырга тырышабыз. Шундый ял итәргә тырышабыз үзебезнең спортлар белән. Спортчылар Иске Чакмак Салоз Мухан юнәлешендә йөзеп барды. Байдаркалар заманча спорт җайланмалары белән җиһазландырылган. 6 урынлы көймәнең махсус каскалары, ишкәкләре дә бар. Безнең Мөслим яшьләре спортка тартыла. Безгә бирелә бүтән возможностьлар бу әйберләрдә участвовать итәргә. Без бик шат була. Шуңа бик зур рәхмәт оештыручыларга. Бу нәкъйбәт чара спортлык як буенча. Бу чара безнең инде беренче тапкыр. Мин үзем беренче тапкыр катнашам инде бу чарада. Бу Байдаркада инде егетләрнең йөзгәннәре бар үзләренең. Бүген инде план буенча инде үзебезнең уйлаган егетләр белән сөйләшеп, менә Чакмактан кузгалып, Муханга хәтле агырга иде инде. Вакыт шамасы буенча 2 сәгать вакытны алачак. Внимание! Алдагы елларда да сплав, солда йөзүләр Мөслимдә даими оештырылып килде. Ул вакытта егетләр кулдан ясалган солларда сәяхәт иттеләр. Райондашларыбыз су спорты төрләрен ярата. Җирлектә туризмны үстерү, үсеп килүче буынны спортка тарту өчен мондый чаралар бик үтемле роль уйный. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мин Лилия Шәймиева сезнең белән саубуллашып торам. Алда сезне безнең тапшыруларыбыз көтә. Республика көне белән хөрмәтле райондашлар, гаиләләрегезгә иминлек, йортларыгызга тынычлык телим.